Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Игтаним хамсан кабла хамсин". Биш нәрсә килгәнче, биш нәрсә килгәнче, башка биш нәрсә белән файдалан. "Хаятака кабла маутик". Үлем килгәнче гомерең белән. "Ва сихата кабла сакамик". Авыру килгәнче сәламәт белән ва фарагака кабла шуглик машаккат килгенчи буш вакытың белән ва шабабика кабла харамик харамик хам картлык килгенчи яшлыгың белән ва гинака кабла фақрик хам хәйршилек килгенчи байлыгың белән Қайыршилик келгенші байлаң білян. Бегамбарибы, салли Аллаху алейху ба салям, бірінші айтты, хаятака кобла маути, яңни, улим келгенші амарин білян. Улим келгенші амарин білян. Али ибну Абиталип айтты, бұ дыньяда амэл бар, лэкін хисап йоқ. Охиратта хисап бар, лэкін амэл йоқ. Шулайық бізді ма муқыды, кэші, үлгәннән соң үлгәннән соң аллах янына әйләнеп кайтканнан соң әйтә раббир джигун, раббир жигун я раббым мине кире дөньяга кайтар я раббым мине кире дөньяга кайтар яхшы гамәл кылыр өчен яхшы гамәл кылыр өчен ләкин ул кайта алырмы юк ул кайта алмас чөнки аның артында барзак Аның артында барзап ул кире дөньяга кайта алмас. Шуңа күрә бу дөньяда гамал бар, ләкин хисап юк. Ахиратта хисап бар, ләкин гамал юк. Бу дөньяда кеше гамал кыла, кылмыймы, аңа хисап юк. Аңа хисап юк, ул йөри, эшли, шаба, гынах эшли, әмир иткәннәрне калдыра, һәм башкасы, башкасы хисап юк.

сыз кайтарса мин гәмәл кылыр идем дип мин гәмәл кылыр идем дип сораеш әле ул кайта алачакма? Йох, хәмни үкенеш. Я лайтани дип әйтер. Ни үкенеш миңа, ни үкенеш миңа дип әйтәчәк, аңлагызмы? Хәмнәсе булда беренчесе, Шәңка пигамбәрбыз сәллаллаһу алейхи ва сәлләм айтты ул үлем килгәнче гымىرىң белән файдалан диде. Гымىرىң белән файда, ни ничек файдаланарга? Сөйიშә гымәрәгәме? Шаңғы шығырға барыға мы? Нешік файдаланырға? Ресторанға барып, ризык ашырға мы? Ренендер елге барып, нендер қибатлы, қибатлы бұған ризықны татып, татып карар үшін, ел бұй үшіләп, шуның үшін ешірге мы? Шуның үшін файдаланырға мы? Қымырны, ю, ғамәлләр қылыр үшін. Шынки Аллах Аспанда әтті, қақ қалат үл жинна Халатул инса? Қақ қалат үл жинна вал инса, илләлі яғбудуң. Без бу кешеләрне һәм җиннәрне бар тик гыйбадат кылыр өчен генә ятык. Шуңа күрә гомерне файдаларга Аллаһка гыйбадат кылыр өчен. Һәм бу гыйбадат Аллаһка түгел синең өчен. Синең өчен, чөнки син Аллаһ янына файдачасың. Һәм бу синең бар гамәлләрең сиңа, сиңа файда китерәчәк, ә Аллаһка түгел. Икенчесе әйтте: "Ва сыхата кобла сакамик" сәләмәтлеген белән файдалан дейді. Күпме күрдебіз, күпмі күрдік. Нинди зур, нинди таза, нинди матур, сау сәләмәт, қолу білән тимер сындырлық кеше Күннәрден бір күнні урынға ята. Күннәрден бір күнні урынға ята. Жил сыман, таш сыман, шытырдап тұрған кіші күннәрден бір күнні үрей алмай, сейләші алмай. Ғамәл қылыр еді, ләкен Амал кылыр иди, Куран укыр иди, хадисләр ятлар иди, тыңлар иди, булдыра алмый, хали юк, сөйләшергә дә хали юк. Кичә шауып йөри иди. Кичә сикереп йөри иди. Кичә шыттыр-шыттыр сөйләшә иди, талаша иди. Кимнедер сүгә иди, шатлана иди, килә иди, ләкин бүген булдыра алмый. Булдыра алмый. Булдырыр иди, ләкин мөмкинчилеге юк. Тиләр иди, тиләр иди, кайтыр иди, эшләр иди. Гыйбадат кылыр иди, генә кем булдыра алмый. Шуңа күрә бүген сәламәтлеген бар икән. Тарыш, Тизрәк ғибәдәт кыл. Симет белмисе иртәгә бәлки син моны алмасын. Бүген бара аласың мәчеткә, җыеу иртәгә бара алмасын. Бүген намазын укый аласың, рах төшүп, сәҗдәгә басып, қиям турып иртәгә моны болдыра алмаска болдыра алмауым бар. Шуңа күрә әгәр дә бүген сәламәтлегең бар икән, күтмә, тизрәк амал кыл, чөнки иртәгә авыру килүе бар. Шулай пиран пиран әйтте, Мәшәкәт килгәнче буш вакытың белән, бүген әз генә буш вакытың бар икән, тирәк гыйбадат кыл. Нәрсәдә нинди изгелек эшлә, яхшы гамәл эшлә. Иртәгә әллә нинди, әллә нинди мәшәкәтләр килеп, бер нәрсә эшли алмаячаксың. Бер нәрсә эшләргә гамәң булмаячак, көчең булмаячак, кәефең булмаячак, вакытың булмаячак. Шуны күрүң, вакытым бар икән, Аллаһка гыйбәт кыл. Хәм син Аллаһка гыйбәт кылсаң, Аллаһ син шушы бус вакытыңда Аллаһка гыйбәт кылсаң, иртәгә синең Аллаһ тағында вакытыңны арттырачак, буш вакытыңны мәсәхатләреңне шişәчәк. Бүген мәсәхат артынан шовып йөрисен икән, бүтүн булган булмаган вакытыңны шу дуньяга төзрасәң, иртәгә Аллаһ син табаганда шу мәсәхаткә батыраша, шушы мәсәхатым башың чыкмаяша. Шушы

Эй, барыр инде аяқ арым битти шур, яшлыгымны өзргән мин икән зәягә Эй, менә шушы байлыгымны җыдым инде, җыдым дей, Ләкин гымрымны заяға үзгән. Әле бу гымны аңламыйм әйтә алмыйм. Әле инде әлене бай кишләр шундый сүзләр әйтәләр. Мин аңламыйм, байлыгым бар бит, нәрсәм бар дей, ләкин менә хәзер ятамын ди. Хәм мин аңлым үземнең гымрымны зәягә киткәнен. Үземнең Ни өчен чабасың нәрсе көтәсең син ярар салдың йорт ярар мынсы бар күннәр буе шул йортны һаман торгызасың ни үшін кім үшін кім үшін кімгә кала ул сиңа каламы ул әллә үзең белән әп китәсеңме теге дөньяға ярар балаларыңа кала калыр яхшы очрак мөмкин бәлки балаларына калар бәлки балалар әле бәлки балаларыңа да калмас хәтта балаларыңа калса да әле бу синең балаң сиңа син үлгәннән соң я Әти әниемне гынахларын кешер инде. Алар мине үстердләр дип. Гынах сиңа дуа кылырмысың бу балаң синең? Сені? Синең аңа ирәттеңме бу дуаларыңа? Синең аңа ирәттеңме синең аңа Аллаһка гыйбадат кылырга? Әллә шу дөнья артына чаптыңмы, йортлар тургыздыңмы? Бүтән яшьлегеңне шу дөньяга сараф иттеңме? Әллә яшьлегеңне сараф иттеңме балаларыңа, үзеңә дин ирәтергә, Аллаһка гыйбадат кылырга? Ә? Юк. Юк, син шушы Дуняга сараф иттен. Хамшур насон, бу балан синиң ішін кул кутарир ма? Яраббым, Аллах. Яраббым, Аллах, атий яниімні кишир инди дейб. Намазларында, саждада, башын, джирга, бара-бара, Ылы-ҫлы Аллахтан сырар ма? Яраббым, аниима, атийима, Джаннат бир инди, гынахларын кишир инде Уттан шығар инди алар дейб. Гыбадад кылар ма? Сина нүйраттын ма? Ахыргысы Пәйгамберуис саллаллаһу алейхи ва салам айтты: "Ва гиннака къобла факърик". Хәм хәйршлик килгәнше, хәйршлик килгәнше байлыгыны кулланыды. Ни өчен? Ни өчен кулланы? Яхшы гәмәл өчен. Ягъни, әҗр савап өчен Аллаһ юлында бу байлыгыны сариф ит. Яхшы гәмәлләргә бу юлын сариф ит. Таухидны үшін, өчен, тәухидны үшін, өчен, Аллаһка гыйбадат кылу өчен, ислам динен, пигамбарны сүннәтен, хадисны тарату үшін, мәсҗидләр салу өчен, Аллаһ юлына тырышучыларга булышу үшін, син бу байлыгыңны сарыф итәсеңме? Хәйерчелек килгәнче, бүген байлығын бар, иртәгә бұ байлыгың юкка чыгуы бар. Күпме бай-бай кишләр байлыклары бер көн эчендә юкка чыкты. Бер төн эчендә юкка чыкты. Эх, Бугын бирилар идишу миллионларын, лякин юк, шуна күра бугын байлығын бар икен, тизирак Аллах йолда бұ байлығын сараф ид, сен бит биласын, сен бит уқыдын, сен бит түнадын, ас садақа ляйан кусульмэл, садақа малына кемітмей, садақа малына келітмей, күл-күл-күл-күл-күл... Күн сайын күктән төше 2 сарыштыдан әйтә: "Я Роббым ди. Шушым байлыгын Аллаһ юлында сарф итеүшенин байлыгын арттырды. Байлыгына бәракәт бир. Шуның өченче сайта: "Я Роббым, үзеңнең байлыгын Аллаһ юлына сарф итмәүшенин байлыгым юкка чыгарды. Бәлки синең бу байлыгың бар. Сән әйе, син мөмкин булышасыңдыр. Шуны шундый кешеләргә Аллаһ юлына сарф итасыңдар. Бәлки Аллаһ шушылай син кишләргә булышкан өчен, акчаларыңны Аллаһ юлына сарыф иткән өчен сиңа бу байлыгыңны бирә, Аллаһ байлыгына бәрәкәт бирә. Иртәгә тоттысың кен бу байлыгыңны юкка чыгарган кен. бүген байлыгың бар икән, бир Аллаһ сиңа тагын артыр бирәчәк. Сараннанма. Чөнки иртәгә хәер эшне килә икән. Тиләсәң, тилемәсәң дә бу байлыгыңны син инде итә булмаган байлыгыңны Аллаһ юлында